Жей ойлары көңіллерге шатлық мезгіллері істеп дәуам ете. Шушы күннердегіне Ешілөзен районының Ылы Күлбаш ауылында елда өткәрілі тұрған ауыл күні бейрәмі болып ұзды. Хәм ул юл башым деп аталды. Бейрәмге ғымыр-ғымырге бірдем тату яшеген үш ауыл Ылы Күлбаш, Кіші Күлбаш һәм Шүршилдә туып үскен халық жиылды. Ауыл күні бейрәмінің үзәгінде біздің хабаршыбыз Фәннур Хасанов һәм Тахир Хасанов болып қайттылар. Тулырақ алдағы видеозмада қарағыз. Yeşil hatve dişigensin, Kulbaşıma tuğan ayın. Ey Күлбашым, син юлбашым, йөрәгем түрендәсин, кышларыңның җыры аша моң булып түгеләсең. Ризалә Исмәгыйлова шигыренә Нәҗип Закиров иҗат иткән җыр әлеге матур бәйрәмнең асылын шагылдыра кебек. Кайчандыр авылдан чыгып киткән, хәзерге вакытта кайтыр нигезе, туганнары булмаган, ерак җирләрдә сагынып гомер итүче авылдашларны каршылау, күрештерү, очраштыру җыры. Бүгенге көндә авылны саклап калуда өлеш керткән авылдашларны барлау, авылның тарихын оныттырмау, бүгенгесен кайгырту гимны булып та кабул ителә әлеге җыр. Инде безнең Караҗа авыл җирлегендә 1136 кеше яши бүгенге көндә. Безнең авыл җирлегенә керә Кече Караҗа авылы, Күлбәш авылы, Шүршил авылы һәм Синтәк авылы. Кешеләр бик бердәм, бик дус яшиләр. Нинди генә бәйрәм булса да, бөтенесе бергә җыелып, тиз генә бәйрәм оештырып алалар. Гармунчысы да, җырлаучысы да, халыкта бик актив, бик артистизм шундый көчле. Менә шундый бәйрәмнәр бирәк булсын, ул халыкны дөресен генә әйткәндә бердәмләштерә. В Кульбашах очень сплоченное население. Күлбаш авылында бик тырыш бердәм халык яши. Бик күп кеше җыела, уйныйлар, җырлыйлар, бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр. Алар гырыф-гадәтләрне саклап тормыш итәләр. Бераз тарих битләренә күз салыйк. Татарстан җирлегендә революцияга кадәр үк мөселман казаклары яшәгән авыллар булганлыгын белүче сирәктер. Яшелүзән районында урнашкан Ылы Күлбаш авылы нәкъ шуларның берсе. 16 гасыр урталарында Казан ханлыгы яулап алынгач, шәһәр халкының төпләнеп яшәр урын изли барган кайгы юлы бу яклардан да үтә һәм бер өлеше кечкенә генә елга буенда урнашып кала. Сату алу эшенә бирелгән тырыш сәүдәгәрләр була бу. Ылы Күлбаш тарихы менә шулай башлана. 200дән артык хуҗалыгы булган бу авыл 2 мәхәлләгә бүленә. Казак һәм Ясак ягына. Атамалары әле дә сакланган. Каладан кайткан кешеләр дип әйтгәндәме, инде нигезләре монда калмаган. Авылын бер күрергә тилмереп яшәгән кешеләр алар зиратларга кайталар. Үзләренең йорт урыннарын карыйлар, кемнәрнең инде йорт урыннары исән булганы, анда башка кешеләр яшәсә, алар белән килеп исәнләшәләр, күршеләрен барлыйлар, аралашып, менә өйләгә кадәр вакыт шулай үтә бу бәйрәмнең. Аннан соң инде монда без менә шушы Казак ягы белән Ясак ягы ортасындагы болында җыелабыз барыбызда. Нинди хикмәте бардыр? Син кайда яшәсәң дә, үз йортың белән яшисеңме, син нинди җирдә яшисең, барбер авылга кайтканда алып килә торган энергияне син бер каянда ала алмыйсың, көчне. Авылның көче бар һәм бүгенге көндә бит инде безнең авылларны саклап калу дигән бурыч тора алда. Чөнки яшерен батырын түгел, авыл картая. Менә шушы авыл бәйрәме ул авылга кире халыкны кайтару өчен эшләнә. Аның төп максаты шунда. Бездән нәкъ шундый яракларына кайтып, монда китеп торган туганнарыбыз калмады. Инде барсы да китеп беттеләр, урнашып беттеләр, үлделәр кайсылары инде. Безнең өметләр инде үзебезнең сыйныфташлар белән очрашырга, безнең яшьтәге классташлар белән очрашып, бергә хәлләрне, әхвалләрне белешеп, һаман очрашып торырга насип булсын иде. Күлбәш авылының Ясак ягы Ясак һәм Имана ул чырның салымы түли. Казак ягы түләми, алар хәрби хезмәт өчен чын ир-егетләр, мөселман казаклары үстерергә тиеш була. Хәрби егет үстергән гаиләгә шәшүлек җирендә гади кешенеке белән чагыштырганда 3 мәртәбә зуррак бирелә. Улларына 20 яшь тулганда әтиләренең 4 яшьлек аты үсеп җиткән булырга тиеш санала. Егет шул ат белән хәрби комиссия үтә һәм хезмәт итү урынына юл ала. Халкы бик тырыш булган Ылы Күлбашның, шунлыктан авыл көннән-көн үскән һәм байыган. 4 җил тегермәне, 2 мәчет, кайсыдыр мәчетнең хәзрәте 3 тапкыр хаҗ кылган дип сөйлиләр. Авылдан Мәккәгә кадәр 3 тапкыр җәяү барып кайткан. Казаннан Мәккәгә 5500 километр.
Хәзрәт 33 мең километр юл үткән дияргә була. Авылга ничә ел дигән сорауга төгәл җавап юк. Шама белән 200 ел. Бүген дә авыл үз осталары белән горурланып яши. Бүгенге бәйрәм бу бер мөгъҗиза булып тора безнең өчен. Чөнки бу бәйрәмне әзерләүдә безгә бик күп ярдәм иттеләр. Бу бәйрәм безнең авылдашларыбызны берләштерә. Озак еллар кайталмаган, авылда нигезләре беткән кешеләр кайтты, очрашты. Аллага шөкер менә. Безнең бик зур коллективыбыз дән торган, 6 баянчыдан торган Авылым җәүһәрләре дигән коллектив. Безнең Алла бирсә 29 августта берләшкәнебезгә, минем эшкә кергәнемә һәм ул коллектив белән эшли башлаганыма 15 ел була. Бу зур дата һәм алар инде күбесе 50 яшьнең теге ягына чыккан кешеләр. Эштән соң килеп, кичке сәгать 8дә сыерларын сауганнан соң көтеп торып, төнге берләргә кадәр репетициялар ясап, оештырылган бәйрәм бит бу менә. Мең рәхмәт аларга. Исән сау булсыннар, Алла саулыктан айырмасын. Илкеннәребез тыныч торсын, бергә бердәм булып яшәп, авылларыбызны саклап, безнең кебек яшь гаиләләр авылда сакланып калып, авылыбыз үсеп гөрләп, мәдәниятыбыз үсеп бергә менә шулай гел матур итеп яшәсәк иде. Нигезеннән алып, йортның түбәләп чыгадыр, биш эшләп, урасын бурап, тәрәзә наличниклары, йортка нәрсә кирәк, бөтенесе урамнарын, бөтенесе ясыйдыр. Димәк, сез балта остасы? Балта остасы. Хәзер балта осталары юктыр дип әйтә, потому что бөтенесен балтаны хәйтмиләр да кулына. Яхшы инструментлар бар. Нәрсәгез белән аерыласыз? Безнең бәйрәме бездә бер генә сабантуй уены да юк. Беренчедән, чөнки бөтен җирдә һаман шул бер ярышлар, чүлмәк вату, су ташу, кул көрәше, бездә бер генә һәм башкалар. Бездә андый уеннарның берсе дә юк. Бездә бөтенесе дә авыл мәшәкатьләре белән бәйле. Менә әле сез күреп торасыз бәрәңге шүклиләр гаилә белән. Хәзер менә иң кызган вакыт бәрәңге алу тотына. Шул конкурс бара. Аннан соң безнең гаиләләп ярышу була. Авыллап гаиләләп ярышабыз. Себерке бәйлиләр, утын жаралар, самавар куялар, бер-берсен чабындыралар, тиз-тиз генә кич белән авыл халкының тормышын күрсәтеп үтәбез. Менә карап торсак, бездә бөтенесе дә шундый авыл белән бәйле, авыл мохитен күрсәткән конкурслар бара. Мондый бәйрәмнәр үткәрүнең максаты да авылны саклап калу, тарихны барлау, гырыф-гадәтләрне тыргызу, төрле чаралар аша, сабантуймы, авыл көнеме, аерым дата бәйрәмнәреме, классташлар очрашуымы. Бүген дә шундый бәйрәм оештырганнар. Ничек кайтмыйсың инде туган нигезгә? Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.